Білім алу кіші үшін әлі жетерлік түгіл. Білімлеріні үсішке бере білерге керек. Дебетті немец шағыры, драматург, ғалим энциклопедист Иоганн Вольфганг Гёте. Исенмісіз, сіздің білім дүниясы һәм мен тапшырының алып барышысы Айгель Имамова. Алдағы минутларда. 100 балл жеушілер Татарстанда шығарылыш имтихандарының нәтижелері нендей? Қайнар уақытлар, юғары оқу йортлары абитуриентларыны қабыл итүгә әзерме? Иңдус һәм матур гаилә. Идел буйының иң яхшы гаиләсе бәйгесендә кем җиңде? Югары Услан районы Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре буенча иң югары балл җыючылары арасында беренче булды. Монда 80 һәм аннан да күбрәк балл күрсәткечләре 40%-ка якын. Югары баллчылар саны буенча шулай ук Яршаллы, Казан, Минзәлә шәһәрләре, Саба, Бөгелмә, Әгерҗе, Балташ, Әтнә, Баулар районнары лидерлар булды. Чыгарылыш укучыларының аттестацияләү нәтиҗәләрен Иннополиста узган коллегиядә ясадылар. Уку елы дәвамында имтиханнар тапшыруга әзерлек белән бергә барган мәгълүмати кампанияны да аерым билгеләп үттеләр. Мәсәлән, бу «Бергә тапшырабыз» бердәм дәүләт имтиханын ата-аналар тапшырган көн дип исемләнгән акция. Аның ярдәме белән имтиханның ничек үтүен 1500-дән артык кеше белә алды. Башка төбәк акцияләре дә булды. Белгечләр белән биремнәрне тикшерүләр 100 балл серләре турында узган елгы чыгарылыш укучылары сөйләде. Сүз уңаенда дәүләт имтиханында 100 балл җыйган укучы саны 196. Дәүләт имтихандарының нәтиҗәләре турында тулырак Эльвина Минабетдинова сөйләр. Кирәкле йомгакларны ясап, кирәкле нәтиҗәләр чыгарып, 2нче елга әзерлекне бүгеннән башлыйбыз инде. Чыгарылыш имтиханнары дулкыны үтте, нәтиҗәләр турында сөйләшергә вакыт җитте. Дәүләт йомгаклау аттестациясын үткәрү зур эш. Тапшыру процессы ел саен камилләштерелә. Үткәрү урыннарын әзерләү, техника эше һәм психологик киртәләр белән быел ЕГЭ үткәрү өчен 7000-гә якын кеше җәлеп ителде. Бу укытучылар, медицина хезмәткәрләре, дәүләт имтихан комиссиясе әгъзалары, җәмәгать күзәтүчеләре. В 2024 году на эту процедуру апробации, организацию, технологическое сопровождение процедуры апробации будет уделяться максимальное внимание. ЕГЭны тапшыруның иң популяр предметлары җәмгыять белеме һәм информатика булды. Югары позициядә гадәттәгечә профильле математика тора. Ләкин быел тапшыручылар саны Мәгариф министрлыгы билгеләп үткәнчә узган ел белән чагыштырганда кимегән. Шул ук кимү тенденциясе башка техник һәм табигый фәннәрдә дә күзәтелә. Химия, биология һәм аеруча физика. Быел физиканы тапшыручылар саны 3%-ка диярлек кимегән. Быел физика буенча ЕГЭ нәтиҗәләре дә түбәнәйде. Техник һәм табигый фәннәрнең популярлыгының кимүе фикер алышу предметы булды. Чөнки бүген ил хөкүмәте дә инженерлык өлкәсен сайлауны беренче урынга куя. Это те федеральные метры, которые мы должны на 100% реагировать. Ел саен канәгатьләнерлек булмаган нәтиҗәләр саны һәм өлеше кими. Татарстанда барлык фәннәр буенча уртача нәтиҗә гомум Россия нәтиҗәләреннән берничә балга артык. Югары Услан районы күпчелек фәннәр буенча иң югары нәтиҗәләр күрсәтте. Иң күп балл җыючылар шулай ук биредә, Югары Услан районында. Быел безнең Югары Услан районы дәүләт финал аттестациясында яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Безнең өчен бу бик яхшы хәбәр. Әлбәттә, Иннополис лицее зур өлеш кертә, әмма ләкин Югары Услан районындагы гади егетләр һәм кызлар артта калмый. Югары балл җыйган балалар укучылар арасында 49% авыл мәктәпләре укучылары. Без туктарга җыенмыйбыз, нәтиҗәләрне яхшырту үстендә эшләвебезне дәвам итәбез. Быел Татарстанның 200-гә якын чыгарылыш укучысы бердәм имтиханны 100 баллга тапшырды. Аларның 8-е 2 фәннән 100 балл җыйды. Алар Казан, Түбән Кама мәктәпләрен, Чаллы, Чистай һәм Мөслим районнарын тәмамлаучылар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Быел 9нчы сыйныф өчен төп дәүләт имтиханын тапшыручылар саны 40 меңгә якын. Бу узган ел белән чагыштырганда 4 меңгә күбрәк. Ни өчен балалар 9нчы сыйныфтан соң китәләр дигән сорау туа һәм ни өчен ел саен бу сан арта. Ел сайын 10нчы класска бара торган балалар саны әзәя. Күбесе техникумларга китә, колледжларга китә. Теге елны минем мәктәптә 10нчы класс җыя алмадык без балалар. Быел без 10нчы класста уже 15 бала заявление
бирде. 9 сыйныфны тәмамлаучылар сайлаган иң популяр фәннәр информатика, география һәм җәмгыять белеме. Математика буенча уртача нәтиҗәләр артты, әмма рус теле буенча кимеде. Химия, инглиз теле, әдәбият һәм туган тел буенча иң югары нәтиҗәләр. Ел саен 9 сыйныф арасында туган тел буенча имтихан тапшыручылар саны арта. Бу авыл җирләре генә түгел, шәһәр җирләре дә нәтиҗәдә арта. Хәзер туган тел имтиханы белән 11 сыйныфны тәмамлаучылар да кызыксына башлады. Алар арасында татар теленнән бердәм имтиханны быел 8 кеше тапшырды. Узган ел 11 сыйныфны тәмамлаучы туган тел буенча имтиханны беренче тапкыр тапшырды. Без тулы булышу, ярдәм күрсәтергә һәм иң мөһиме балаларны имтихан башыннан ахырына кадәр алып барырга тырышабыз. Чыгарылыш сыйныф укучыларыбызның барысы да яхшы булыр һәм бу имтиханнар зур уку һәм фәнни тормышта яхшы старт юлының башы булыр дип өметләнәбез. Бүгінгі күндә барлык балалар аттестатларын алды, имтиханнар тамамланды һәм инде без уку елын бүген монда тамамлыйбыз. Быел бердәм дәүләт имтиханын 15 меңгә якын чыгарылыш укучысы тапшырды, төп дәүләт имтиханны 40 меңгә якын кеше. Быелгы чыгарылыш укучыларын Татарстан югары уку йортларында 41 меңнән артык бюджет урыны көтә. Кабул итү компаниясының хәзер кайнар чагы өстәмә кире сынаулары белән юнәлешләрне сайлаган абитуриентлардан документлар кабул итү тәмамланып бара. Күп кенә югары уку йортларында бу эшкә имтиханнар инде башланды. Татарстанның популяр югары уку йортларының берсе Казанда урнашкан. Быел монда 13 меңнән артык бюджет урыны бүлеп бирелгән. Шулай ук 18 мең коммерция урыны һәм максатчан укыту өчен 2 меңгә якын урын бар. Казанның югары уку йортларында иң күп бюджет урыннары инженер-техник белгечлекләргә һәм педагогикага бүлеп бирелгән. Бюджет урыннарына бакалавриатка кабул итү буенча лидерлар Казан федераль университеты, КНИТУ КХТИ, КНИТУ КАИ һәм Энерго университет. Казанның югары уку йортларында һәм урта махсус уку йортларында 32 яңа белгечлеккә студентлар җыю игълан ителде. Күпчелек өлеше колледж һәм техникумнардагы юнәлешләр. Татарстанда кабул итү компаниясе ничек барганын Энҗе Габдуллина белеште. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетында 2023 елда Татарстан югары уку йортларына кабул итү компаниясе үзенчәлекләре һәм дәүләт йомгаклау аттестациясе нәтиҗәләренә багышланган брифинг үтте. Брифинг ел саен традицион рәвештә бердәм дәүләт имтиханнары тәмамлангач үткәрелә. Йомгаклау аттестациясендә быел 16570 кеше катнашкан. Аларның 15135-е быелгы чыгарылыш укучылары. Татарстан Мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре белән таныштырды. Второй год подряд мы имеем 100% выпуск обучающихся. 2 ел рәттән бездә федераль белем бирү стандартлары буенча урта белем бирү программасының чыгарылыш класс укучыларының 100% тамамлый. Татарстан Республикасы ил буенча уртача статистик нәтиҗәләргә караганда югары уртача баллар белән аерылып тора. Берничә ел дәвамында шул исәптән контроль материалларының үзгәреш кичерүендә исәпкә алып, безнең чыгарылыш укучыларының әзерлеге дә тотрыклы. Гомумән республикадагы уртача нәтиҗәләр гомумән Россия тенденцияләренең чагылышы. 2 ел эчендә физика, химия, биология профильле математика фәненнән имтихан бирүчеләр саны кимәгән. Шулай да химия, биология, рус әдәбияты буенча уртача балл югары күтәрелсә, информатика, профильле математика, тарих һәм җәмгыять белеме фәннәрендә уртача балл кимү күзәтелә. Рус теле буенча уртача балл Россия күләм күрсәткечләрдән 3,15 баллга югарырак. Ул быел 72%-ны тәшкил итә. Математика фәненнән исә уртача балл узган ел белән чагыштырганда 1,5 баллга кимәгән. В целом проведение государственного... Гомумән 11 сыйныфларда дәүләт аттестациясын үткәрү республиканың мәгариф системасының нәтиҗәлелеген күрсәтте. Һәрбер фәннең потенциаль мөмкинлекләрен ачыклады. Илсур Һадиуллин брифинг барышында айрым игътибарны туган тел татар теленнән имтихан бирүчеләргә юнәлтте. Былтыр татар теленнән бер генә бала үз көчен сынап караса, быел аларның саны 8-гә әйләнгән. Әгерҗе, Әлмәт, Балтачтан берешәр, Нурлаттан 3, Совет районыннан 1, Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарыннан 1 бала 2 фәннән татар теле һәм татар әдәбиятыннан имтихан тапшырган. Когда есть вот такие хорошие результаты... Монда яхшы нәтиҗәләр һәм балаларның үзләренең теләкләре булганда без шартлар тудырабыз. Узган ел 1 бала булса да, быел 8. Әлбәттә, бу сан гына җитми, тик уңай динамика бар. Миңа бу фактка аерым игътибар итүегезне сорыйм.
Брифингның икенче темасы югары уку йортларында барган кабул итү компанияләре. Шул уңайдан брифингта Казан вузларының ректорлары да катнашты. 2023-24 уку еллары компанияләрен республикада 45 югары уку йорты алып барачак. Гомуми бюджет урыннары 21 меңне тәшкил итә. Иң күбе Казан федераль университеты, Казан милли тикшеренү технология университеты һәм Казан авиация институтларына бирелә. Иң күп бюджет урыннары мәгариф һәм педагогия бүлегенә юнәлдерелгән. Шулай ук информатика, компьютер инженериясе, җылылык энергиясе юнәлешләре буенча да бюджет урыннары арткан. Казан федераль университеты президенты Рияз Минзарипов студентларга укырга керер алдыннан башкалардан өстенрәк булган өлкәне сайларга һәм артык күп юнәлешләр буенча документлар тапшырмаска киңәш итте. Есть такая опасность, что молодой человек Физика, математика юнәлешенә керергә теләсәң, егетнең гуманитар өлкәгә яки җир эшкәртү өлкәсенә кереп китүе бар. Әгәр дә ул тормышта үзенә нәрсә кирәк икәнен аңламый икән, шуңа күрә маугырга ярамаганлыгын аңлатырга кирәк. Юнәлешне кем булып эшләргә теләвеңнән чыгып, максатчан рәвештә юнәлеш сайларга кирәк. Балалар өстенлекле өлкәне сайлауга җитдирәк карарга тиеш. Идеаль вариант ул 3 юнәлешне сайлау. 3 өлкәдә дә параметрларга туры килсә, ул начар түгел. то это неплохо. Брифингта Казанның әйдәп баручы 8 университеты ректорлары чыгыш ясады. Алар кабул итү компаниясе уку йортларында булган үзгәрешләр һәм абитуриентларга тудырылган мөмкинлекләр турында сөйләде. Казан дәүләт архитектура һәм төзелеш университеты ректоры Рәшит Низамов быел кабат билингваль система белән укыту юнәлеше кертеләчәген әйтте. Университет быел барлыгы 2000 абитуриентны кабул итә. Бу елны без яңадан татар телендә түгел, дәресләргә тергә билингваль система нигезендә укытуны башлыйбыз. 1-2 ел безнең ул туктап торган иде. Мөмкинлегебез юк иде. Бу елны безгә рәисебез булышу белән без 20 кеше җыябыз атласа, шул эшне без тәкъдим итәбез. Я думаю, что в этом году у нас будет хороший. Мин бездә яхшы кабул итү компаниясе булыр дип уйлыйм. Без хәзер алдарак та барабыз. 3 ел дәвамында алып барылды, шуңа күрә борчулар юк. Югары уку йортларына бюджетта уку өчен документларны тапшыру 25 июльгә кадәр дәвам итә. Контракт икесендә укырга керергә теләүчеләргә документларын 20 августында соңга калмый тапшырырга кирәк. Август башында югары уку йортларына кабул итү турында боерыклар вузларның рәсми сайтларында чыгачак. Идел буйының иң яхшы гаиләсе Татарстаннан килгән гаилә. Кем алар? Һәм республикада гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен ничек билгеләп үттеләр? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белә. Балачак һәм мәгариф дөньясының иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар, җәйнең уртасы да җитте. Димәк, алда каникулларның яртысы дигән сүз. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм без башлыйбыз. Урна гаилә Татарстанда яши. Идел буе федераль округында зур конкурс тамамланды. Ул уңышлы гаилә 2023 дип атала. Җиңүчеләр безнең Биектау районыннан Камашевлар гаиләсе. Алексей белән Лия 16 ел бергә яши һәм 9 бала тәрбияле икән. Без бер-беребезгә терәк һәм балаларын да үрнәк булырга өйрәтәбез дигән кеше. Афәрин. Көтелмәгән тәкъдим уку йортында ниләр генә булмый бит. Чираттагысы шулай ук шаккатырлык. Шунда ки Екатеринбургта бер егет сөйгән кызына диссертация яклаганнан соң тәкъдим ясый. Ләкин бу эштән соң ул аздан гына аңын җуймый. Ролик исә интернетта бик тиз тарала. Он мне просто сказал: пожалуйста, приедь. У меня ситуация такая, что я в следующем году заканчиваю, у меня диплом очень тяжелый, я находилась в лаборатории, то есть он говорит: ну, пожалуйста, приедь. Я говорю: хорошо, ладно. Гаиләләр имин булсын, июль айында тагын бер шәп бәйрәм бар бит әле. Ул гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык. Шул уңайдан Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та социаль челтәрләрдә махсус язма урнаштырды. Сез дә карап китегез. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Укытучы укучы әзер булганда килә, ди Кытай мәкале. Быелгы чыгарылыш сыйныф укучылары үзләренең тормыш юлларында яхшы укытучыларны очраттылар. Соңрак исә аларны шундый ук искиткеч остазлар көтә дип өметләнәбез. Бары абитуриентларга уңышлар телибез. Исән сау булыгыз.